Минем балачагым күбрәк Актаныш районы Олимән авылында, Югары Яхшый мәктәбендә һәм Киров мәктәбендә үтте. Менә шушы өч авыл арасында дип әйтик инде. Аңарчы мин инде теге паспорт буенча дип әйтик инде Мөслим районының Түреш авылыннан саналам. Үсү менә шушы Олимән, Яхшый һәм Киров мәктәпләрендә уку белән дәвам итте. Күбрәк менә шушы Актаныш районын җирлегендә дип әйтик инде, шунда үстем. Шушы авыл балалары белән аралашып, шулар белән укып. Мин теге артык тырышлык булмагандыр инде миндә. Ә болай ударник дигән әйбер бар иде бездә. Уртачага дип әйтеп тә булмыйдыр инде аны. Уртачага керә микән соң ул ударник дигән сүз? Ударник дигән сүз инде дүртле бишлегә укый дигән сүз. Гел бишлегә булса инде отличник була инде, әйме. Әгәр дә өчлесе булса инде, анысы аның азрак түбәнрәк була. Ә менә мин теге өчлесезрәк укыган, дүртле бишлегә укыган, теге артык өскә дә калыкмаган, аска да төшмәгән бер укучы бала булам инде мин. Балачак дигәч инде искә төшә ул, менә әле шундук исемә төште. Мин бик китап укырга ярата идем. Мин китап укымыйча тора алмый идем. Менә ул бүген дә сорау бирүчеләр булды, хобби дигән. Шул хоббига да керә микән инде ул китап уку? Шушы өч мәктәп, өч коридор бетергән кеше буларак, һәр авылның үзенең Авылның үзендә китапханә була. Әле һәр мәктәптә китапханә була. Димәк, алты китапханә. Мин алты китапханәдә дә укыган кеше. Аларның һәрберсенә ничектер менә ул ризык кебек иде миңа, ашыйсы килгән кебек, татлы, тәмле әйбер кебек. Менә ниндидер ят әйберләр була ул вакытта. Мандариннар ят бит инде безнең өчен, алмалар кыш көне ят. Шулар кебек конфетлар, хәзерге бананнар шикелле. Мин аларны менә шул китапларга тартыладыр идем, укыйсы киләдер иде. Өлкәннәр өчен булса да, миңа барыбер иде. Ләкин менә гел укыйсы килгән, гел укыйдыр идем мин. Түзәлмидер идем. Менә шушы, мөгаен, бишенче класслар булгандыр. Бишенче классларда укыганда мин Мирсәй Әмир дигән безнең классик язучыбызның Балыкчы ялганнары дигән китабын менә кулыма төште минем. Ә ул Балыкчы ялганнары бала чагалар өчен түгел, балалар өчен түгел, өлкәннәр өчен. Балыкчы ялганнар исеменнән үк күренеп тора. Димәк, гадәттә бит инде балыкчыны инде Аны әйтәләр, күпме балык тоттың дигәч, менә мондый балык тоттым дип күрсәтәләр алар. Әйме, беләк буе иде. Только ычкынды гына диләр теге, әйме, тотканда кармактан ычкынды диләр. Шуның шикелле менә аларның шундый теге мәзәкләргә корылган бер әсәре бар иде. Мин шуннан соң укыганым юк. Менә шул китапны мәктәптә дәрес вакытында менә шушы парта арасына куеп, менә шулай иттереп укып утырадыр инде мин дәрестә, әйме. Кайсы дәрес булгандыр инде, бер укытучыныкында. И мине укытучы апа күреп алып, шул китабымны минем тартып алды инде. Һәм ул аны менә шул бер ат, берәр атна, икешәр атна кире бирмичә йөрде. Ул минем өчен бик нык зур җәза булды инде. Менә шул китапны укыйсым килә, ә китап юк, ул аны бирми әйме. Миңа сабак та булды инде, дәрес вакытында укымаска кирәк икәненә. Һәм менә шушындый бер очрак исемдә, мәңге исемдә калган менә шундый бер очрак булды. Ул минем һәрвакыт менә күңелемнең бер почмагында җылытып тора. Шундый бер вакыйга менә әйткәч искә төште әле. Мәктәптә менә шул азрак әдәбияткә тартылганрак, журналистикага тартылганрак бала буларак, Миңа инде бигрәк тә ошый иде шушы тарих фәне, аның бәлки ул укытучылар белән дә бәйле булгандыр инде, мәктәпләрдә төрле укытучылар, төрле өч мәктәптә укысам да, төрле-төрле укытучылар укытты. Шуңа да карамастан, менә шушы тарих укытучылары, әдәбият укытучылар, татар теленә мәхәббәт уятучылар, аннан соң шушы түгәрәкләрдә буладыр иде безнең яшь иҗатчылар түгәрәкләре. Шул ук вакытта мәктәптә Дивар газетасы чыгар иде, чыга иде, аның менә Редакторы да булу насыйп булды миңа шушы шул Киров мәктәбендә укыганда да. Менә шуларда актив катнашу һәм, әлбәттә инде, шул ук вакытта менә район газетында шушы Сабантуй, Ялкын, Сабантуй ул чагында Яшь ленинчы газетасы, Яшь ленинчы газетасы һәм Ялкын журналларында актив язышып, рәсемнәрне җибәреп, шигырьләрне җибәреп, мәкаләләрне җибәреп һәм шунда язышкан, шунда менә төрле төбәкләрдән язылган яшьтәшләрем белән аралашып дип тә әйтергә була, алар белән хатлар алышып, хатлар язышмасак та, аларның мәкаләләре аша, шигырьләре аша аларның ничек сулаганнарын, ничек иҗат иткән, ничек язганнарын, ничек яшәгәннәрен күреп, менә шулай күпмедер дәрәҗәдә иҗат дөньясына тартылып яшәргә туры килде. Һәм инде әйткәнемчә, укытучылар бик әйбәт иде безнең. Төрлесе бар иде, кырысы бар иде, усалы бар иде, ягымлысы бар иде дигән кебек бөтенесе дә булгандыр. Ләкин һәммәсе дә безне теге укый укырга кеше итәргә тырышты. Мин аларның барысына да бик рәхмәтлемен. Мине укытучылар бер шул бер 70-80 укытучы укыткандыр инде мине шул авылларда бөтенесен җыйсак, аларның һәрберсенә дә чиксез рәхмәтләрем. Күбесе инде вафат булды, урыннары оҗмахтадыр, шәт, иншалла. Без үскәндә бик күп укучылар космонавт булабыз дип үстеләр. Яшь җегетләр бигрәк тә инде космонавт, очучы, космонавт була алмасак, очучы булабыз дигән идек инде. Күпләр инде менә теге Офицерлар дигән кино чыкты. Ул вакытта бер бәләкәй малай герой бар иде анда ул кинода. Анда инде офицер булам дип үсүчеләр турында без офицер иң соңын иң соңында бәлки дип тә уйлыйдыр идек. Ну, хәзер дә күңелемдә очучы буласы килү һаман яши ул. Космонавт инде космонавт. Ләкин теге самолетларда йөргән булыр идем, укыган булыр идем. Саратов ның авиация училищесында укыйсы килгән иде. Һәм әлбәттә, мин укыганда Казанның монда авиа буенча ниндидер бер шундый бер шөгыльләнә торган клуб бар иде. Авиа, авиа дип әйтик инде, самолетлар белән шөгыльләнә торган һәм безгә мин ул клубка язылып, аларда менә шундый ак кәгазьләр җибәрделәр алар миңа, шундый теге схемаларын җибәреп, самолет ничек ясарга икәнен өйрәтәләр иде. Шушының эш белән дә шөгыльләнеп яттым әле мин. Ул вакытларда шундый хыял иде. Менә бүтән минем хыялым ул 8 класска хәтле барды. 8 класста инде мин менә шушы күземә чалынды Ватаным Татарстан, хәзер элек Социалистик Татарстан газетасында, анда хәбәр журналистика бүлегенә укырга чакырган әйбер. Минем инде 8 класста укыйсы килә башлады университетта. Мин җавап яздым, хат яздым университетка, Казан университетына мине укырга алыгыз дип. Аннан миңа җавап килде, әле 2 ел укыйсың бар, 2 ел ничек тә укы, дип миңа биремнәр биреп җибәрделәр. Шуларны, шуларны укы, шуннан соң безнең нигә университетка килерсең дип, и менә мин шуннан соң инде очучы булудан, очучы булам дип, минем менә шундый калын-калын дәфтәрләрем хәтле бар, космонавт булам дип, шунда бөтен космонавтлар турында хәбәрләр, Самолетлар турында, летчиклар турында. Мин бик күп летчикларны, летчик дип, русча, русча летчик дип әйтәдер, очучыларны белә идем. Аннан соң мин менә шушы 8 класста инде мин ничек язучы булырга, ничек журналист булырга дигән шушындый ук гомуми дәфтәрләр, һәрбер язманы гәзиттән алып кисеп ябештереп бара идем. Менә мин хәзер дә шушындый киңәш бирер идем. Кемнең менә каядыр һөнәр җырчы буласы килә икән, ул җырчылар турында аның сүз дә юк, дәфтәре нәрсәсе булырга тиеш. Ул телефонда җыю бер хәл хәзерге вакытта, ә менә дәфтәрдә ул мәңге кала, ул синең менә шундый ниең, бер кадерле дәфтәр булып. Аннан минем иҗатым буенча шулай ук Яшьлегенчә дә Ялкыннарда басылган, шул район гәзитләрендә, Ватаным Татарстан, Татарстан яшьләрендә мин инде мәктәптә укыганда басыладыр идем. Шулай ук шундый бер гомуми дәфтәр бар иде минем. Ул инде университетка кергәндә тулган иде. Университетка укырга кергәндә шул дәфтәрне карагач, менә шушы минем иҗатларымны карагачтын бер бәйге вакытында, шул теге конкурс алдыннан, безнең творческий конкурс, иҗади конкурс дип атала инде ул имтиханнар алдыннан, шул конкурс вакытында безнең зур язучыбыз Ибраһим Нуруллин дигән Тукайның өйрәнгән галимебез, шуның хатыны Розалия Нуруллина, Розия апа, Роза Розалия Мәрдәновна дип йөртәдер икән, шул миңа әйткән иде, Ләбиб, менә син шушы иҗади конкурс вакытында ук шушы дәфтәрең белән генә дә сине имтиханга сыз гына университетка кабул итеп буладыр иде дигән иде. Чөнки анда минем бөтен иҗат уже бар иде инде менә шушы 10 еллык мәктәптә, төш мәктәптә укыганныкы. Менә шуңа күрә нәрсә әйтәм. Балаларга да ниндидер һөнәр саларга, сайларга әзерләнгән, һөнәр сайларга уйлаган, үз иҗатларына кагылышлы шушындый дәфтәрләре булса, үзләренең киләчәккә ул бик зур ярдәм итә торган дәфтәр булып йөри. Минем хәзер дә исән сары тышлы дәфтәрләрем бар, бик күп дәфтәрләрем бар. Аларны мин вакыт-вакыт ачып карыйм. Үземнең мәктәп елларында язган шул кулларым белән. Менә мин бүгенге көндә Безнең мирас журналының баш мөхәррире икән, Ялкыннарда актив иҗат иткәнмен икән, Салават күперләрендә эшләгәнмен икән, минем менә шушы дәфтәрләрнең башы менә шушында. Минем хыялымның башы дәфтәрләргә үк теркәлгән булган икән, мин ачыкладым, менә өлкәнәйгә төшкәч. Мин әнә шул беренче язган шигырьдә ул Хыял дип аталадыр иде. Менә шушы Сабантуй гәзитендә башыл, басылды ул. Аны ул вакытта Хәкимҗан абый Халиковлар эшлидер иде балалар редакциясендә, бүлегендә дип әйтик инде газетаның балалар шагыйре. Минем уемда бары тик космонавт булу теләге, космоска очу өчен дә бит укырга кирәк әле, дип язган менә беренче өлеше инде ул минеке инде. Сүз дә юк, аның икенче, икенче дүртьюллыгы ансын инде Ул вакыттагы заман таләбенә туры китереп инде, безнең Хәкимҗан абыйлар инде минем шигырьне үзләренчә эшкәрткәннәр, законлаштырылган, канунлаштырылганнар, матурайтканнар дип әйтик инде, ләкин анда Ленин исемнәре кергән инде. Укырбыз Ленин кушканча, васыятен дә үтәрбез, илебезне, җиребезне гөл бакчасы итәрбез дип шигырьне тәмамлап куйганнар иде. Менә шундыйрак минем инде ул беренче шигырь санала басылган матбугатта, ә Басылмаганы, әнә шул өченче сыйныфларда укыганда, мин бүген дә әйттем инде балалар белән очрашуда, ул авылга килгән аю турында, авылга, умартага, бал ашарга килгән аю турында шушындый бер ул шигырь дә булып җитмәгәндер инде, ул сакланмаган да хәзер, ләкин бер такмаза рәвешендә язылган бер шигырь, бер өч-дүрт строфа булгандыр дип уйлыйм мин аны хәзер, өч-дүрт, биш булгандыр инде. Шунда килеп, бал ашарга теләве, бал ашый алмыйча, аны кортлар чагып, кире урманга куып җибәрүләр турында шундый бер менә исемдә калган әйбер. Бу инде нәрсә дигән сүз балаларга нәтиҗә ясаганда, теге әзергә әзер килмә, теге нәрсәдер ашарга җайлы гына ашап булмый, үзең хезмәт куеп ашарга өйрән дигән бер морале дә булгандыр инде үземчә шушы шигырьнең әйтергә теләгәнмендер. Һәм шул ук вакытта мин менә шушы шигырьләр язган вакытта рәсем төшерәдер идем. Безнең өйдә әнинең ясаган менә әгәр дә авылларга кайтсагыз, хәзерге авылларның стеналарында, диварларында да бардыр ул чәчәк рәсемнәре бар иде. Бик күп безнең аппак ситсыга дип әйтик инде, шуңа чәчәкләр төшерелгән, төрле букет рәсемнәре, төрле чәчәкләр, орнаментлар, бизәкләр төшерелгән иде. Мин шуларның өйдәгеләрнең һәрберсен менә шушы карны карап, күреп, карап, ерактан карап, рәсемнәрен төшереп, рәсемнәрен ясый идем. Иң беренче рәсемнәрем менә шуларны төшерү иде мин. Аннан соң инде үзем уйлап чыгарып төшерә башладым һәм күпмедер теләгем минем күңелемдә ята, бер ничектер теге үземчә әзрәк кенә рәссам да булып киткән булыр идем бәлки. Ә болай үземнең бер китабымда үзем ясаган карикатуралар, шаржлар да чыкты минем менә шундый. Хәзер дә бер мөмкинлек булса, азрак рәссамнардан дәрес алып, бер бер китаплык рәсем ясар идем дип хыялланып йөрим менә үземчә. Аның тарихы мондыйрак, университетта укырга килгәч тә, мин килдем университетка Казаннан Ленарис, Ленарис Леронов булып килдем мин Актаныш районыннан. Гәрчә мин ул исемнәр белән минем төрле вакыйгалар булып бетте. Мин беренче, өченче класска хәтле Ленарис Гыйльфанов булып укыган кеше. Ул андый бернинди документ та юк минем. Ленарис Гыйльфанов, Гыйльфанов минем әтинең фамилиясе, минем әтием Лерон Гыйльфанов. Әтинең фамилиясен Гыйльфановны алганмын инде. Гәрчә бер паспортта да, бер җирдә дә андый фамилия юк. Исем Ленарис мәсьәләсе берни җиргә дә теркәлмәгән. Ансы миңа әни хастаханәдә чагында мин тугачтын исемне Ленарис дип үзенең ниятләп куйган булган күңеленнән. Ә ул вакытта карантин яшьюр булган, авыллардан авылларга йөрү тыелган булган. Мин больницада тугачтын инде хастаханәдә, минем әти килеп ала алмаган мине. Авылдан ат та бирмәгәннәр, теге ерак авылдан килә алмәгән Мөслим районы Пурыш авылыннан. Ә ул инде телефоннан аша хәбәр алган, больницадан күрәсең, хастаханәдән малаең туды дигәч, һәм ул Иске Карамалы авылына төшеп, авыл советына шунда исем яздырып куйган, Лемон Лерон улы Леронов дип яздырган. Әни белми, шуңа күрә белмичә исемсез тормасын дип, ул мине Линарис дип йөрткән. Чөнки хастаханәдә чагында Линарис дигән малай булган икән Байсар авылында. Менә мин дә шундыйрак буйга ошады дип, шундый исем кушкан булганнар. Мин шуның белән өченче класска хәтле Линарис Гыйльфанов булып булдым. Дүртенче класста мин Линарис Леронов булып укый башладым һәм унга хәтле шулай укыдым. Тугызынчы уннарда мәкаләләр җибәрәдер идем. Теге мәкаләне күп язам Сабантуй яшенче газетасына. Гел Линарис Леронов дип җибәрәм дә, мин әйтәм, болар күп күпсенерләр. Хәт Лимон Леронов та дип җибәрим әле дип, ара-тирә арага Лимон Леронов дип тә мәкаләне җибәрдем. Алар бит инде теге кем әйтмешли җүләр түгел бит инде редакциядә утыручы абыйлар, апалар. Алар мине аңлаганнар дин, чөнки бер үк кол инде, бер үк авылдан килә инде, әйме. Бер көн, бер үк көнгә әле ике көнгә дип Госман Сәдә әйтә торган иде, мәрхүм менә шушы күрше бүлмәдә генә эшлидер, шагыйрь Госман Сәдә. Синнән көнгә өч, өчәр мәкалә киләдер, өчәр хат киләдер иде. Көнгә бит ул, көнгә, атнага түгел, көнгә. Шуңа күрә аның арасында икесе Линарис Гыйльфанов, әй, Леронов булса, берсе Лимон Лероновтан булган инде. Бер үк кеше инде. Шуңа күрә менә шулай итеп тә нитергә туры килде. Университетка кергәндә Лимон Леронов булып килеп кергән идем мин. Аннан безнең аралашкан яшь шагыйрьләр, Ркаил Зәйдулла ул чагында, Гази Моратлар, Ләис Зөлкарнәйләр белән аралашкач һәм өлкән Зөлфәт абый Маликовлар, хәзер Зөлфәт абый шагыйрь инде, Мөдәррис Әгъләмнәр белән аралашканда Лимон дип сөйләшеп булмый инде, теге шагыйрь, язучы булам дигән кешегә андый исемнәр бик җат. Хәтта фамилияләр бик озын булганда да язучы өчен бик озын дип әйтәләр. Әйтик анда Низаметдинов, Хөснетдинов, Сәхәбетдинов, анда әйтик, Ләбиб Сәхәбетдинов дигән кебек, дип шулай теге язучылар әйтәдер, озын язучы бик килешеп бетми язучы өчен, бәләкәйрәк, шундый яңгыравыклырак исем кирәк дип әйтәләр иде. Мәсәлән, безнең керәшен Гәрәй абый Рәхимнең аның чын исеме Григорий Родионов, мәсәлән. Ул Гәрәй Рәхим дип алды үзенә. Шуңа күрә инде Хәсән Туфанның да аның фамилиясе башкача, икенче төрле фамилия белән йөргән. Гөлзизин дигән әйме, Хәсән Туфан булып киткән. Шуңа күрә безнең үрнәкләр бар иде. Фатих Хөсни, Фасни Хөснетдинов түгел, Фатих Хөсни булып киткән. И минем дә инде каләмдәшләр әйтеп сөйләшә торгач, әйдә диләр, Лимон белә булмый, Лимон Леронов дигән язучы булмый. Леронын калдырырга була фамилиясен, ә исем алырга кирәк. Гарәп, фарсы китабы бар шундый сүзлек, шуннан эзләдек, бик каты эзләдек инде, теге башыннан ахырына хәтле карап чыктым, кайсы минем күңелемә ята икән дигән ик. Менә шунда Ләбиб дигәненә тукталыйк әле дидек тә, менә шул Ләбиб Лерон булып кителде инде. Болай акыллы, зирәк дигән мәгънә аңлата үзе Ләбиб. Ә болай мин шушы эш исем белән яшим инде хәзерге көндә дә әле әйтәбез бит инде. Өйдә мине Ленарис дип йөртәләр. Студент чорындагы шәкертләр дип әйтик инде. Шәрикләр мине шул Лемон дип йөртте, ә болай минем менә әдәбият дөньясында, әдәби мохиттә мин Ләбиб Лерон булып менә яшим. Аермасы нәрсәдә? Алар шушы туган җирләрен, мондагы теге ата-аналарының җирләрен сагынып яшиләр. Бу бер, икенчедә менә шул аермаларның берсе. Аннан соң икенчесе инде анда э, Казандагыга караганда дип әйтсәк тә була инде. Безнең Татарстанда да урыслашу, э, башка милләткә авышу бара инде ул. Ләкин анда тизрәк бара кебек инде. Татарча менә өлкәннәр татарчарак сөйләшсәләр дә, гәрчә менә мәсәлән Курган өлкәсендә бүген аның турында бик күп сөйлибез, Курганның Йолдыз авылы турында. Ә анда саф э, теге Сафакүл э, һәм Әлмән районнарында анда татар авыллары бар шундый. Өлкәннәр бик матур татарча сөйләшә, татар авыллары. Хәзер инде алар мәктәпләрдә азрак кына инде татар Урысчага күчеп бара һәм андагы яшьләр дә бөтен җирдәге кебек инде балалар да урысча сөйләшүгә күчеп бара. Дөрес, менә мин бүген әле карап торам, менә монда Мамадышның Үсәли мәктәбе дә һәм шулай ук менә Арчаның Түбән Аты авыллары шикелле әле авылларында татар мохитен, татарча сөйләшүче балалар үсә, шөкер. Гәрчә менә безнең зур шәхесләребез вакыт-вакыт әйтеп куялар, менә сискәндерәләр, безнең Мөслим район Түреш авылларына да менә шушы Нижнекамский, Түбән Кама дип әйтик, шәһәрләреннән, Чаллыдан кайткан балалар бик шау-гөр килеп авыл, авылда татар, русча сөйләшеп йөриләр. Менә алар инде бераз безне сискәндерә, борчый. Шуңа күрә балаларга, менә мине тыңлаган балаларга да ничек кадәр, никадәр татарча сөйләшәсез, шул хәтле матур, үзегезгә файдалы булачак, киләчәктә Аллаһы Тәгалә ярдәм итәчәк барыгызга да. Үз телен яраткан кешеләргә һәрвакыт яшел юл булачак, мин әйтте диярсез. Телен белгән беркайчан югалмаячак. Менә чын мәгънәсендә әйтәм. Әгәр дә кыланчыкланып, мин урысча беләм, мин урысча өйрәнәм дип, башка телдә сөйләргә, күбрәк сөйләшергә тырышасыз икән, ул әллә ни файда бирми барыбер, миңа калса. Үз телеңне кирәкле вакытта сөйләш, ул телдә дә, ә инде менә үзеңнең туган авылыңда яшисең икән, туган җиреңдә рәхәтләнеп үз телеңдә сөйләшергә кирәк. Һәм һәрбер җирдә дә ярдәм итә. Менә мин чагыштырырга бик мөмкин. Ул шундый әйбер менә безнең милләтләр арасында татар иң зур, иң акыллы, иң эшчән халык безнең. Безнең кулыбыздан бөтен нәрсә дә килә безнең милләттән. Һәм без нәрсәгә алынсак та, без аның ахырына хәтле җиткерә торган халык, эшли торган халык. Менә хәзер дә мин күзәтүләремнән чыгып әйтәм, Ленинградта булган, Мәскәү өлкәләрендә йөргән, Әстерханда булган, Омск өлкәсендә, Тара шәһәрләрендә, шул ук Башкортстанның төрле җирләрендә булган кеше буларак, Оренбург якларында булган кеше Чагыштырып әйткәндә, безнең башка менә милләтләр белән аралашып яшәгәнлектән дә күренеп тора. Калининградта да булган кеше буларак әйтәм, татар менә ниндидер йорт төзергә теләсә, ниндидер бер оешма төзергә теләшә, теләсә, татар оешмасымы ул, или берәр теге мәчет булсынмы ул, нәрсәдер теләргә теләсә, кайда да яшәсә дә, аңа рөхсәт ителә. Аңа рөхсәт бирәләр, чөнки беләләр, бу халык алына икән, бу аны ахырына җиткерә, эшли, урламый, таламый, Шушындый күркәм бер бүлмә эшләп алып куячак. Менә ул әйбер безнең хәзерге көнгәчә бара. Һәм менә шунысы гына бер ни, без төзегән йортларга башка халыклар кереп урнаша. Башка җирләрдә күргән җирем менә шушындый. Чөнки мәчетләр төзесәк тә чит республикаларда, өлкәннәрдә халык безнең татар халкы бик йөрми. Менә шушындый бер бик авыр әйбер бар, күренешләр бар. Моңа шуңа күрә без менә мине тыңлаган балалар да һәрвакыт менә теге әти-әниләре дә, абыйлары да менә шулай булсыннар иде. Теге дин юлында без, Аллага шөкер, Татарстанда без һәрберебез мәчетләргә, ниләргә барырга тырышабыз. Ә менә чит җирләрдә булганда да берләштерә торган җир, очраштыра торган җир мәчетләр икәнен онытмаска кирәк иде. Менә мин анда хәзер безнең таҗик милләтеннән булган халыклар безнең татар мәчетләрендә урнашып килә. Шуңа күрә менә ул әйберләрне дә балаларның күңеленә кереп калсын иде дип әйтәм. Без Айсылу белән Ләйләне балалар бакчасына йөрттек, урыс балалар бакчасына. Урыс балалар бакчасына йөрттек һәм сез күрәсез, бүген алар икесе дә татарча сөйләшәләр. Безгә әйтәләр, барган саен, сезнең балаларыгыз татар русча белми дип. Сез аларны гел урысча сөйләшегез өегездә, урысча өйрәтегез диләр. Без безнең мин үземнең дә белгән сүзләремнең берсе шул булгандыр инде. Ладно, ладно дидерим дә, кайтып без гел татарча сөйләшәдерик. Ладно, ладно дип менә теге. Ладно, ладно, әйе шул дөрес әйтәсез, ладно дибез, ләкин без гел татарча сөйләштек өйдә. Һәм менә рәхмәт төшкере, алар икесе татарча беләләр һәм безнең оныкларыбызны татарча сөйләштерер өчен менә тырышалар. Телне белү бик әйбер. Мин әйтер идем, Күбрәк әбиләрне тыңлагыз, бабайларны тыңлагыз. Әти-әниләрнең эшләре бик күп. Әти-әниләр һәрвакыт хөкүмәт эшендә, колхоз эшендә, совхоз эшендә, шәһәр эшендә, төрле эшләрдә эшлиләр. Ә менә әниләр һәрвакыт оныклары белән бергә. Һәм менә мисаллары да бик күп. Бик күп җырчыларның интервьюлар белән карыйм, язучыларны карыйм. Аларның һәрберсенең әбисе йогынтысы, бабасы йогынтысы зур булган. Телне алардан сорагыз. Әбием, сөйлә әле, җырлар җырла әле. Әбием, мәзәк сөйлә әле. Әбием, Шундый вакыйга сөйлә әле, э, бабам, син шундый тарих берәр кызыклы әйбер сөйлә. Сөйләтегез шуларның бөтенесен дә. Һәм алар сезнең губка кебек баш миегездә мәңге истә калачак. Менә шуңа күрә кая барсагыз да аннан соң сез аны менә күңелегездә торачак. Ләбиб абый әйткән иде дип әйтерсез. Һәм үзегез дә киләчәктә ана шундый балаларыгызның шундый татар җанлы булуын теләр идегез. Мин инде шушы үрнәк рәвешендә менә шундый әбисе дә, бабасы да, оныклары да татарча сөйләшкән балаларны семьялары белән менә шушы республикада йөртер идем, районнарга алып китерер идем. Менә Актанышка монда, Норлат районына монда, Мөслим районынамы, Апас районына менә шулар китереп, әйтик, Зөлфәт Зиннуровлар килеп китә, Ландыш Мөхәммәт теге Нигъмәтҗановалар килә гаиләсе белән һәм үзләренең мисалында Менә балаларга сезгә аңлата. Татарча белсәгез, менә шулай булачаксыз, җырлы-моңлы, бик белемле, гыйлемле булачаксыз һәм безнең милләткә әнә шундый кешеләр күп кирәк татарга. Безнең күрсәтергә кирәк үзебезнең халкыбызны, менә нык шушындый икәнебезне. Дини мирасны да сакларга тырыша, сәнгати мирасны да. Ә безнең җырлар мирасы бар, әйме. Шул ук дини мирас, безнең күпме дин шәхес, дин әһелләребез булган, муллалар булган, әйме, нинди зур мәчетләребезнең тарихлары, нинди генә мәчетләр юк. Бүгенге көндә борынгы мәчетләрнең берсе безнең э, Бәрәскә авылында, Әтнә районында, ул беренче салынган мәчетләрнең берсе, икенчесе Мәрҗани мәчете, таштан салынган мәчетләр, зур мәчетләр. Андый горурлыкларыбыз да бар, әйме. Шуңа күрә Безнең мираста бөтен әйбер дә бар журналында. Менә теге әйтәбез бит, ике матбугат язырга мөмкин. Менә балалар матбугаты бар безнең әйме, ул теләсә әти-әниләр өчен дә яза ала теге әйме, теге материалларны. Һәм безнең мирас журналы бар, бөтен өлкәгә дә кагыла ала. Мирас өлкәсе. Ул чөнки мирас ул бөтен менә без нәрсә күрәбез, открытка бар күрәбез икән, аның артына язылган икән, ул безнең мирас. Бүген фотога төшәбез икән, ул инде безнең мирас бүген. Кемдер хат язган икән, ул инде мирас. Кемнәндер менә теге ниндидер башка әйберләр, әбиләрдән калган әйберләр, анда чәйнүкләрен булсын, анда әбиләрнең беләзекләре, э, муенсалары, алар безнең мирас. Ә безнең иң зур мирасыбыз, ни әйткәнемчә, тел. Безнең татар теле ул иң зур мирасыбыз. Татар иле безнең мирас. Шуңа күрә э, безнең мирас инде менә шуңа күрә безнең мирас дип тә әйтәбез инде. Ул бөтен якларда киң колачлый һәм менә әти-әниләргә бигрәк тә әби-бабайларга, безнең әби-бабайлар кулына эләксә, әти-әниләр кулына эләксә, журналны башыннан ахырына хәтле рәхәтләнеп укыйлар. Һәм менә безнең үткәнебез белән, бүгенгебез белән кызыксынып белеп торалар. Әле теге ничектер эшләнмәгән эшләр дә бар, сүз дә юк. Яшьлек чагындагы эшләр дә эшләнмәгән ниләр бар. Мәктәп еллары турында да әле мин инде классташлар, сыйныфташлар турында болай очерк кебек әйберләр яздым, безнең мираста бастырып чыгардым. Ә менә студент чорларында үземне укыткан укытучыларны искә алып, үземнең шушы студент чорлары турында да шулай әле төзелеш отряды бар, студентларның төзелеш отрядлары турында бик кызыклы вакыйгалар бар. Аларны да бер язасым килеп йөрим. Алла насыйп әйләсә, Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә, аларны язармын дип уйлыйм. Э, студент чорлары чынлап та бик күңелле булды. Безнең бик зур шәхесләр укыды. Э, безнең белән дә менә бүгенге көндә дә журналистикада бик э, эшләүче җегетләр, кызлар безнең арадан чыкты. Минем менә мәсәлән, бәлки кемнәрдер белә торгандыр, группадашлар, төркемдәшләр арасында Фәнис Фәтхи дигән минем дустым бар иде. Кызганыч, ул вафат булды. Башкортстанның Бүздәк районыннан ул Азатлык э, нидә дә эшләде, э, Татар э, Башкортстанда бу безнең Татарстан телевидениесенең шул корпунктында эшләде Фәнис Фәтхуллин, Фәнис Фәтхи дип йөртәдер. Айрат Садыйк бар иде, менә Утараты авылыннан иде тумышы белән. Айрат ул да мәрхүм инде, аның кабере Утаратыда. Ул да менә дигән спорт журналисты иде, бик киң кырлы җегет иде. Бүгенге көндә безнең белән укыганнарда Минзәлә районының газета редакторы Илдус Шаһиев менә тумышы белән Әлки районының Алпардан, ул минем төркемдәшем иде. Расиха Фәизова менә гаилә журналында эшләде, гаилә һәм мәктәп журналы, ул безнең минем төркемдәшем. Аннан соң Дамир бар иде безнең, бар иде дип бар минем Дамир Бәдриев, ул менә Шәһри Казанда эшли, минем төркемдәшем. Шулай күрә Безнең әле дә булса журналистикада әле районнарда эшлиләр безнең кызларыбыз. Анда Әлфинур Нургалиевалар анда әйтик, тагын башкалар бар әле. Шуңа күрә менә без бер шундыйрак туры килдек. Студент чагында әле безнең параллель дип әйтик инде, янәшә төркемнәрдә дә безнең данлыклы кешеләр бүгенге көндә укыды, шагыйрәләр, җырчылар, мәсәлән, Йолдыз Шәрәповалар, мәсәлән, Ркаил Зәйдуллалар, Ләйс Зөлкарнайлар безнең параллель филология төркемнәрендә укыды, әйтик инде, татар укытучылары әзерли торган бүлектә укыдылар. Шуңа күрә студент елларын укыткан укытучыларыбыз безне бик сагындыра, аларны да искә алабыз. Алар инде менә Мөхәммәт абый Мәһдиевләр, Зәет абый Мәҗитовлар, менә алар ничек искә алмыйсың инде, Гомәр абый Саттаровлар керде, Розалия, Розалина Мәрдәновналарын әйттем инде. Шуңа күрә алар истә, нәрсәләр эшләрик дигәндә инде, Шул менә шушы милләт өчен дип барыбер йөргән булыр идек дибез инде без тагын. Менә шушы милләт өчен тагын да шушы теге күтәрер идек үзебезнең яшьләкләр яшьләрне, татар яшьләрен дип әйтәс уйлыйм инде мин. Тагын башкачарак бәлки булган булыр иде безнең тормышыбыз дип тә уйлыйм. Безнең бит әле ул вакытта китаплар юк чорлар булды, китап юк иде, кибетләрдә юк иде китаплар. Татар китаплары турында гына сүз түгел, гомумән башка китаплар да юк иде. Хәзер генә ул менә бөтен җирдә китаплар бар. Укыган кешегә мөмкинлек бик зур хәзер. Шунысы бар. Менә шундый заманнар инде. Менә мин аны хәзер уйлап искә төшердем әле. Ул шул ук мәктәп елларына кайтып төшә ул миңа бишенче сыйныфларда укыган чакта булгандыр инде. Мин хәтта әнигә дә әйтеп тормадым бугай. Ул вакытта посыл торг дигән әйбер бар иде. Мәскәүгә язадыр идек, аның адресы каяндыр килеп чыкты. Аның шунда фотоаппаратлар җибәрәләр Мәскәүдән. Мин шул Мәскәүгә язып салдым, миңа смена фотоаппараты җибәрегез әле дип, аның бәясе билгеле инде. Ниндидер бу вакытта посылторгның аның нинди каталогы да бар иде бугай. Шул каталогтан күргәнбездер инде, почтада күргәнбездер инде без аны. И менә шунда язып җибәргәч, миңа фотоаппарат килде. Башта ул фотоаппарат белән төшереп йөрдем бөтен авылда. Мин инде өй түбәләреннән төшмәдем. Өй түбәләренә менеп, теге авылның күренешләрен төшерә идем. Ул хәзер фотолар хәзер дә бар минем. Пленкалар бик күп исән, анда нинди кадерле генә кадрлар юктыр инде. Аннан соң мин шул авылны төшереп җибәрә идем дә, район газетына гәзиттә бастырганда әйтәләр, Ленарис диләр инде ул вакытта. Ленарис, бер әйберне онытма. Авылны матур итеп бирәсең килсә, анда төтен чыккан булырга тиеш, морҗадан. Синең морҗада төтен күренми диләр, мисал өчен әйме. Авыр җанлы булган. Бер менә бер деталь авылны төшергәндә, әйтик, төтен чыкты икән, инде син авыл күренеш төшергәндә, димәк, авыл яши, авыл бар дигән сүз. Әгәр дә син шунда бер кошың да очып төшкән эләксә, бер кош та эләксә, шунда или каз да күренсә урамда, бу инде авыл бигрәк табигате, менә шул. Мин шуларны аңлый башладым, шуларны аңла, менә теге үземә үзем дигән кебек. Һәм шуңа күрә мин инде урманга керсәм дә, шул кулда фотоаппарат, су буена төшсәм дә фотоаппарат, теге кая барсам да, мәктәптә булсам да, минем фотоаппарат иде. Һәм инде минем теге бик күп фотолар үзем ясыйдыр идем. Әйдә шушы Ул вакытта бит әле аның фотоаппарат белән генә эш бетми, аның увеличитель дигән әйберсе бар, фотоларны ясый торган, карточкалар ясый торган. Аның өчен караңгы бүлмә кирәк, аның өчен пленканы проявить итә дигән әйбер, әйберләр бар анда, пленкаларның. Проявитель кирәк, фиксаж дигән әйбер кирәк анда. Аннан соң без теге тунмы, куртка мин анда, өлкәннәрнең курткасы туны мин анда, кулыңны ике ягыннан керәсең, кире ягыннан керәсең дә менә шушы өлешләрне, анда фотоаппаратны кертеп куясың, шуны кулың белән аны теге аны Үзең сүтәсең, үзең чишәсең, үзең борасың пленка, аннан пленканы аласың теге, вся, үзең тирләп бетәсең шул арада әйме теге, аны харап итмәгән инде шул хәтле күпме, 36 кадрны. Аннан мин фотоаппарат китерттем, кайтарттым. Шайка дигән, Шайка 2М, анысы 72 кадрлы. Ул 72 бер кадрны икегә бүлеп төшәдер, ләкин ул икегә бүлеп төшерсә дә, барыбер шул 72 кадр, монда инде күбрәк төшерәсең инде ул. Экономия булып чыга инде бер караганда фиксерларга, проявительләргә, ләкин ул фотоаппарат. Менә шушылар белән мин инде Ул чорның минем менә үземнең балачак фотоларым да булып калды, дусларымныкы да урамда менә велосипедка таянып төшкән бала, ул минем сыйныфташларым хәзер дә күз алдында, чөнки кадрларым бар минем шундый. Ул шушы ук бозаулар белән энекәшне төшергән, анда бозау белән уйнап йөргән, ул менә аларның үзе бер тарихи минем энекәшнең комнарда кочаклашып бозау белән төшкән фотолар, казлар белән анда, күрше-күләннәрнең фотолары, менә карга боткасы. Карга боткасы вакытында җар буенда төшкәнбез, ул күренеш анда, бөтенесе анда берсе боткаларын итеп йөриләр, балалар йөри тегендәйме. Хәзер дә күз алдында тора ул, инде күбесе кайберләре инде бүген дөньяда да юк. Ләкин менә минем ул фото архивымда дип әйтик инде, ул балачак чорының фото архивында алар менә әле хәзер дә исән булып яшиләр. Өлкән апалар, өлкән абыйлар эләккән кадрлар бар анда. Минем әбинең анда кошларга теге туглап яткан вакыты иелеп, мин аңа әйткәнмен инде, әби дип эндәшкәнмендер, әнкәй дип инде. Ул борылып караган чагын төшергән менә ул әле менә кадрлар хәзер дә тора. Кунакка кайткан туганнарның анда бергә әнкәйләр белән бергә төшкән фото, әнкәй дип шул әбине әйтәм инде мин. Әниләрнең сабан туйларда төшкән анда бәйрәм вакытында әнинең сатучы булып эшләгән вакытта анда кибеттә саткан менә фотолар әкренләп кадрлар булып киләләр күз алдыма. Тик сабан туй күренешләре. Аннан соң тугызынчы-унынчы классларда үземнең яшьтәшләрем белән төшкән фотолар, алар барысы да менә шушы минем фотоаппарат. Һәм безнең университетка укырга кергәчтен дә, безнең теге беренче хезмәтләрнең берсе бит инде журналистиканың бер тармагы фотограф һөнәрен дә үзләштергән булырга тиеш, белергә тиешсең син. Һәм безне Җәүдәт абый Акчурин укытты. Һәм безне ул дәрес бирде фотографиядән һәм менә шушы минем бүгенге көнгә хәтле 50-гә 50 дигән әйбер. Минем максат фотога төшергәндә син инде анда бу ягың буш түгел, монда бер почмакта гына түгел инде, синең уртасында булырга тиеш кеше дә, төркем төшерсәң төркем дә, өйләр төшерсәң дә бөтен як менә шушы ул картина кебек бөтенесе күз алдына килергә тиеш. Менә мин шуннан килә минем исемдә калган шушы фотолар һәм менә бик күп истәлекләргә һәм минем ул фотоальбомнар да бар, яшел тышлы шундый бер зур фотоальбом бар минем, шуңа инде ул мәктәп елларыннан да агач башларынан төшкән фотоларым да бар икәнен күз алдына килде хәзер. 9-10 классларда мотоцикллар белән төшкән, матайлар белән дип сөйләшәдер инде, велосипедлар белән, велосипедләр дип сөйләшәбез инде без ул вакытта. Менә анда әйтәм ич, бабайлар, әбиләр бөтенесе кергән. Менә ул барыбер менә бер һөнәр, ул мирасның бер менә саклауның бер өлеше, бер үрнәге менә бу фотоаппарат та бик зур ни биргән икән миңа. Хыялларыгыз чынга ашсын инде, тормышка ашсын хыялларыгыз, ярдәмчел булыгыз. Теге һәрвакыт менә теге олыны олы, кечене кече итә белсәгез, ул бик зур әйбер. Менә шушы олыны олы, кечене кече итү дигән әйбер генә дә бик зур әйбер. Шушыны онытмасагыз, сезнең киләчәгегез, миңа калса, матур булырга тиеш, яхшы булырга тиеш, якты булырга тиеш.